Хайырлы сәғәттә эфирда Ишимбай яңалыктары, студияла Алина Садретдинова. Иң тәүдә сығарылыштың төп темалары хакында кыскасы. Физкультурниктар көненә арнап спорт ярыштары үтте. Кала районда 8-нче ел рәттән үткәрелгән мәктәпкә йыйынырга ярдәм ит хәйрия акцияһы дәвам итә. Үткән шәмбе физкультурниктар көнендә Ишимбайда төрле спорт саралары оештырылды. Уларда 560-ка якын кеше катнашты. Көн дәвамында барган спорт байрамына ветерандар, тренерлар һәм спортчылар, физик культура һәм сәламәт тормыш һөючеләр йыелды. 1982 елдан алып билдәләнгән физкультурниктар көне елдан-ел халыкты күпләп ялеп итә. Стартка баскан иң яшь йөгерүчеләр Кәримә Абдуллина менән Алина Гумәровага, 7 яшь тулһа иң тәҗрибәлеһе Рауил Михрановка 77 яшь ине. Спорт байрамы турасында тулырак безнең киләһе язмала. Физкультурниктар көненә арналган спорт саралары калабызның саңгы базаһында башланып китте. Бында ел һайын үткәрелеп изге йолага әверелгән еңел атлетлар өчен ярыш гандикап оештырылды. Сара генерал-майор Әмир Әнүәр улы Нигъмәтьянов истәлегенә багышланды. Спорт байрамын тантаналы аскандан һоң спортчылар яшь категориялары буенча стартка сыкты. Был спорт сараһы елдан-ел халыкты күберәк ялеп итә. Быел иһә Ишимбай, Салават, Стәрлетамак, Мәләвез, Күмертау калаларынан 139 кеше көсөн һынаны. Яшь категорияларына килгәндә Ишимбай кулсаһы дип исемләнгән еңел атлетлар өчен ярышта 7 яшьтән алып 77 яшькә тиклем спортчылар катнашты. Көндең бер аз ямгырлы торуына карамастан, еңел атлетика буенча ярыш тиешле кимәлдә үтте. Физкультурниктар көненә арналган саралар Нефтьче стадионында дәвам итте. Спорт ветерандарын, тренерлар һәм спортчылар физкультура, спорт һәм сәламәт тормыш һөючеләрне район хакимияте башлыгы Марат Гайсин, республиканың кул һугышы федерацияһы җитәкчесе Александр Рабатяев тәбрикләне. Физкультурниктар көнен үзенең байрамы дип һанаучылар арасында төрле һөнәр ияләре, хаклы ялдагылар, физик мөмкинлекләре сикләнгәннәр, студентлар бар ине. Истәлекле байрам айканлы сарала ошо өлкәлә эшләү хезмәт алдынгыларын, атказанган тренерларны һәм спорт ветерандарын котлау тантанаһы үтте. Бүген сәламәт тормышты яшәү рәвеше итеп алган кешеләр күп. Уларның барыһы ла спорт менән шөгыльләнү, сәламәтлек, насар гадәттәрдән арындыручы сара булып торуын яхшы белә. Без бүген бу мотор байрамга 11 кеше алып килдек. Ямгыр явуга карамастан кубанышып, шатланышып килдек инде. Бүгін біз қолғанынан осы байрамға канаттан татышырға, югірге, хикірге, гир көтерге келдік. Бұл күнді спортты үйтеүселәр өсөн югіреу, гир көтереу, оҙонлыҡҡа һикереу, дартс һәм башҡа төрлө спорт ярыштарынан торған спартакиада ойошторолдо. Район һәм ҡала ойошмалары, һөнәри коллективтар командалары спартакиадала ҡатнашып, сәләмәтлеген тағы ла бер баҫҡысҡа яҡшыртты. Ярышта сәм алды. Ойоштороусылар белдереүенсә, йәйге спартакиадала быйыл 420 кешенән торган 26 команда катнашкан. Параллель рәвештә 13 команда урам баскетболында көс һынашты. Көсөргәнешле спорт уйындарында авыл биләмәләре арасында Ишәй авылы биләмәһенә етеүсе булманы. 2нче урынды Петровск һәм 3нче урынды Янырыт авылы биләмәләре алды. Оешма предприятиялар арасында Ишимбай үзәк дәваханаһы командаһы 1нче урында алһа, 2нчене Ишимбай һыу каналы һәм 3нчене Совет йыелма командаһы яуланы. Уҡыу йорттары арасында Өфө дәүләт авиация техник университеты командаһы лайыҡлы 1нче урында алды. Гандикап йүгереүендә яҡташтарыбыҙ Дмитрий Фролов, Рушан Хөснетдинов призлы урындар яуланы. Ҡатын-ҡыҙҙар араһында иһә Дарья Кузнецова, Диана Иманғолова, Наталья Гаврилова, Диана Сиразетдинова һәм Виктория Исхакова яҡшы һөҙөмтәләр күрһәтте. Барлыҡ еңеүселәр грамота һәм медалдар менән бүләкләнде. Спортта ниндәйҙер уңышҡа өлгәшкәндәр, тренерҙар, физкультурниктар өсөн был көн һис шикһеҙ оло байрам. Беҙҙең спортсылар араһында халыҡ-ара, Рәсәй, республика турнирҙары еңеүселәре бар. Киң күләмле ярыштарҙа даими ҡатнашыусылар бик күп. Бындай күләмле спорт саралары йәштәр һәм ололарҙы спортҡа алыҡтыра, сәләмәт тормош яҡлылар сафын арттыра. Алина Садретдинова, Илназ Биккузин, Илһам Солтанов, Яңылыҡтар сығарылышы.
Якынса мәгълүматтар буенча Башкортостанда яңа 2018-2019 уку елында 50 меңдән ашу беренче класс укучысы мәктәпкә бара. 11-ләр 19 меңдән күбрәк. Яңа уку елы алдыннан бөтә ердә мәктәпкә йыйынырга ярдәм ит акциясе оештырылган. Унда төрле оешма предприятиялар һәм шәхси эшкуарлар катнаша. Ата-әсәләре өчен август иң зур сыгымдар айы. Улар әйтүенчә, мәктәпкә әзерләнү якынса 10 мең һумга төшә. Ләкин авыр тормыш хәлендә калган балаларга һәм гаиләләргә мәктәпкә йыйынырга Башкортостандың гаилә, хезмәт һәм халыкты социаль яклау министрлыгы оештырган хәйрия акциясе ярдәм итә. Халыктан һәм предприятиялардан мәктәп кәрәк-ярактарын гаилә, район ара үзәкләрдә, шулай ук уларның республика кала райондарындагы бүлексәләрендә йыялар. Канцелярия товарлары, язу, һүрәт төшерү өчен кәрәк-ярактар, дәфтәрләр, балалар иҗады өчен йыелмалар яңа килеш кабул ителә. Портфельдар, мәктәп формаһы, дәреслектәр, нәфис әдәбият яңа яки тотынылган булһа ла ярай. Ишембай калаһында был акцияга кушылучылар да бар. Әлеге вакытта был акцияла мәгариф бүлеге, Руде Ресюк оешмаһы кушылдылар. Быелгы елда ла үткән елдагы кебек акцияла катнашучылар бик күп булыр дип ышанабыз. Акция августта гына тиклем дәвам итә. Акцияла катнашырга теләүчеләрне Стахановсылар урамы 67-нче йорт адресы буенча көтеп калабыз. Хәзер Рәсәй һәм республика хәбәрдәре тураһында. Рөстәм Хәмитов Башкортостан хөкүмәтенә республика башлыгы стипендияһының күләмен арттырырга кушты. Был хакта төбәк җитәкчесе мәгариф буенча республика август кәңәшмәһенең пленар ултырышында хәбәр итте. Шулай итеп, республика башлыгы стипендияһы колледжда укучыларга 2300 һумга тиклем, югары уку йортлары студентларына 5750 һумга кадәр, аспирантларга 7000 һумга тиклем арттырыла. Буласак һөнәргә җитди һәм яуаплы мөнәсәбәт дәртләндерүгә лаек дине Рөстәм Хәмитов. Был берничә тапкырга арттыру. Кемдер яхшы укый, шулар һәйбәт, лаеклы стипендия алыр дип ышангым килә. Без артабанда һәләтле яшьтәрне якларбыз, шул исәптән матди яктан дәртләндерербез. Әлбиттә, стипендиялар күләме артабанда артыр тиелде. Башкортостанда аграрийлар ярты миллион тонна иген йыйып алган. Ял көндәрендә урынлашкан һава торышы урып йыю компанияһы темпын һиҙелерлек тиҙләтергә мөмкинлек бирде дип хәбәр иттеләр Республика ауыл хуҗалыгы министрлыгынан. 13 августка төбәктә иген һәм ҡуҙаҡлылар менән 239 мең гектар һуғылған. Бөтә майдандардың яртыһы гына йыйылһа ла, тулайым йыйымда күпселек өлөштө ужым культуралары биләй. Улар 443 мең тонна. Яҙғы культуралардан бөгөн күберәк арыш йыйыла, ул 30 мең тонна самаһы һуғылған. Борсаҡ һәм һоллы һуғыуҙың да ҡыҙыу мәле бара. Быйыл ауыл хуҗалығы министрлығы игендән 3 миллион тонна уңыш алырға ниәтләй. Ошоның менән яңылыҡтар сығарылышы тамам. Беҙҙең ижади төркөм һеҙҙең менән киләһе осрашҡандарға тиклем хушлаша. Һау-сәләмәт булығыҙ. Только 17 августа в Ишимбайском дворце культуры состоится выставка-продажа «Московский конфискат». Трикотаж детский и взрослый, текстиль для дома, нижнее белье, постельное белье, обувь, одежда для школьников, рюкзаки. Ждем вас с 9 до 18 часов по адресу проспект Ленина, 23. 9 сентября на региональных и федеральных выборах можно проголосовать на удобном для вас избирательном участке. Подайте заявление о включении в список избирателей по месту нахождения через портал Госуслуг до 5 сентября. Перейдите на портал Госуслуг, кликните на заставку «Выберите избирательный участок» и голосуйте где удобно. Здесь вы можете узнать, какие выборы проходят в вашей области, крае или республике, и выбрать удобный избирательный участок в пределах избирательного округа. На выборах 9 сентября голосуйте где удобно.